Хайырлы кеш, исәнмесез, добрый вечер, дорогие друзья. Шундай мотор Салих Сайдашев вальсы белән башлап җибәрдек. Сәйдәш мәдәният үзәгендә Сайдар баянчылар ансамбле концерты. Бүген дә безнең шундый җылы очрашу булачак, Алла берса. Сегодня будет очень теплая встреча, потому что сегодня будет очень много красивой мелодики, красивых песен, красивых, конечно же, будет композиций. Бүген гармончылар бәйрәме, шуңа күрә безнең өчен бәйрәм, сезнең өчен бәйрәмдерме, юктырмы? Әйтәгезләр, үзегез алкышламагызлар, килгәнегез өчен. Һәм инде безнең баянчыларыбыз бүген уйныйлар да, җырлыйлар да, менә шундый уйный торган, җырлый торганнарның берсен белән дәвам итәбез хәзер. На сцене уже стоит солист нашего ансамбля Раиль Вафин. Он сейчас вам и сыграет, и споет бик матур җыр дуслар турында, әлбәттә. Дусларымнан гына айырма. Yaşını bulup yaşnap yaşar biz. Күңелләр саф калган ömrдә дә, изге эшләр генә эшләрбез. Күңелемнең сөйдеп чарчады, канатымны зинһар каерма. Сынасам син якты шәйдәсен, дусларымнан Кирәк булса тауга менәрбез. Дусларымнан гаиләмнән аерма, калганына Ходай түләрбез. Күңелемнең сөйдәп чарчады, канатымны зинһар каерма. Сынасам син якты шәйдәсен, дусларымнан Бик зур рәхмәт шундый кайнар алкышларыгыз өчен. Огромное спасибо за ваши бурные аплодисменты. Как будто собрался полный зал Олимпийского дворца. Рәхмәт.
Равиль Вафин только что спел для вас красивую песню. Конечно же, бүгін мотор жырлар әлбәттә яңгырайша. Һәм инде мотор көйләр дә яңгырайша. Төрле уен коралларда уйный безнең ансамбльгә йөрүче уенчыларыбыз. И сейчас хочется пригласить одного из самых почетных наших исполнителей, нашего солиста, Равиль Абый Сулейманов. Не буду говорить, сколько ему лет, но у него очень красивое исполнение и очень красивый инструмент. Тальян деп аталган гармоны. Әйдәгезләр алкышлар белән шакырбалык. Равиль абыйны һәм сезгә хәзер тальян моңнар яңгырayacak. Бик зур рәхмәт, безнең Равил абый шундый матур татар халык көйләренә тезмә уйнады. Һәм инде быел бит инде безнең гаилә елы дип игълан ителде. Шулай бит достар, шуңа күрә бездә дә шундый зур бәйрәм, чөнки безгә гаиләләр белән йөриләр безнең ансамбльгә. Наш ансамбль ходит с семьями, у нас год семьи, поэтому давайте сейчас поприветствуем красивую семью. Внучка и дед сейчас появятся на этой сцене. Халиль абый Салихов со своей внучкой Наиля Низамиева споют очень красивую песню, расскажут красивый стих. Все для вас, под ваши бурные аплодисменты. Рахмет итегез безнең солистларыбыз алкышлар. Сибгат Хаким. Юксыну. Күз карашым нинди уйчанганда. Син беләсең микән? Юк микән? Син киләсе юлдан күзем алмай, сине көтәм иркән. Кич, иртән яратам мин. Әйтмим генә аны. Син йөрәкне минем белмисең. Кошлар кайта безгә. Син һаман юк. Син һаман юк. Никтер килмисең. Сагынуымны төннәр утырып язган хатлар гына басар дисеңме? Юк,
баса алмай, сүйген жырларыма сыйдыра алмайм хәзер хисемне. Син укыган мәктәп буйларыннан моңсу карап үтәм мин. Иптәшләрең белән шау-гөр килеп күренерсең дип үтәм мин. Көзге яңгыр ява, таш урамда басып торам шатта шыкланып. Берәр җирдән менә кинәт кенә син чыгарсың кебек шатланып. Бәйрәм көннәрендә күзем алмыйм поход колоннасы өстеннән күпме кеше агыла. Ничек тә мин таныр идем булсам төсеңнән. Бакчабызда шымырт агачлары җәй буена сине көттеләр. Син килмәдең, көзге җилләр инде яфракларын җиргә сиптеләр. Бу вакытлы гына юксынуым, дусларымның исе китмәсен. Тик ярата белгән кеше генә сагына шулай үзенең иптәшен. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, тамашачылар. Хәзер инде мин шушы матур бизәлешле сәхнәгә үземнең яраткан бабаемны чакырасым килә. Салихов Хәлил Фархулла улы аның исеме. Ул инде кечкенәдән бирле баянда, тальянда, гармунда бик яратып уйный. Инде 92 елда Фәйзулла Туйшев исемендәге конкурсында да лауреат исеменә лаек булды. Хәзер инде без сезгә бер-ике матур гына җыр җырлап китәбез. Салихов Хәлил. Шипкаттан икән инде мин автор башкаручы Зафар Хайретдинов репертуарыннан җыр «Шымырт бәйләме». Сағынып көтәм язлары кайтканын, шымыр чәчәкләре атканын, күңелемдәге шымырт исләре, яшьлегемнең кайнар хисләре, шымыр чәчәкләре исләре. Шымырт бәйләме, шымыр чәчәкләре исләре, хәтерләтә язгы кичләрне, су буйларын чәйләнде, бирергә дип шымырт бәйләме. Шымыр чәчәкләре гөлистә, очрашасы иде ничек тә, кайтсын иде шул җан әйләнеп, шымыр чәчәгенә бәйләнеп, шымыр чәчәкләре исләре. Су буйларын чәйләнде, бирергә дип шымырт бәйләме. Ак чәчәкләр кабат кулымда, очрасаң син бүген юлымда,
Шамны сиңа бәйләрмен. Шымыр чәчәгінің исілері, хәтерләді язғы кешелерін. Су бойларын неше әйләндім, тиҙергә дип шымырды бәйләмен. Шымыр чәчәгінің исілері, хәтерләді язғы кешелерін. Су бойларын неше әйләндім, бирергә дип шымырды бәйләмен. Су буйларын неше әйләндім, бирергә дип шымырды бәйләмен. Бирергә дип шымырды бәйләмен. Бабайымның ауылдашлары, туғанлары, шираттағы жыр біздің туған яғыбыз тұрында «Үз илімдә» деп аталады. Yazıda sayrый, күзде сайрый, бернәди қыш бақшамда. Шул қышыны сағынып қайтам, аяғыма барсам да. Шул қышыны сағынып қайтам, аяғыма барсам да. Исімі кетмей шетте өскен Әфлисунға барған. Әші болса да ғашиқмен, биләш білән боланға. Әші болса да ғашиқмен, биләш білән боланға. Бақшамға дей үсми анда, кипарислар хөрмәләр. Миңа талар кипаристан, матурырак күрәләр. Миңа талар кипаристан, матурырак күрәләр. Biz ғашиқ илемдә үскен талларының баршасына. Үз илемдә ямлы миңа бәрәңге бакчасыда. Үз илемдә ямлы миңа бәрәңге бакчасыда. Үз илемдә ямлы миңа бәрәңге бакчасыда. Бик зур рәхмәт, матур кичләр теләп калабыз сезгә. Alkışlar için büyük bir rahmet. Nailya Nizamiye ve Halil Saikov sizin için.
Һәм инде безнең ансамблебез бик зур, ел сайын зураеп бара, хөрмәтле дуслар. Һәм инде менә инде сәхнәгә дә сыеп бетеп булмый хәзер, менә көчкә сыеп бетәбез. Ләкин без аңның өчен бер шулайбыз, чөнки безнең сәйдәшебезнең сәхнәсе бик матур, бик зур. Әнә әле арттан инде подиумнар да бар, күрәсез бит, нинди матур сәхнә. Шуның өчен бик зур рәхмәт безнең сәйдәшнең җитәкчеләренә. Шундый матур бинада безгә мөмкинчелек биргәннәр өчен шундый матур ансамбль оештырырга. Әйдәгез әле, сәйдәш бинасының җитәкчеләренә алкышлап алыйк әле, бикәләшем. Поаплодируем культурному центру «Сайдаш» за то, что есть возможность находиться в таком прекрасном заведении нам и заниматься здесь. Һәм инде хәзер без уйныйбыз сезгә шушы матур ансамблебез белән бер композиция, татар халык җыры «Зәлидә» попури. Огромное спасибо тем, кто подплясывал, бик зур рахмат биючеләребезгә. Әле безнең бию торган целый блок булачак соңрак. Рәхәт әле биетәбез сезне. Бүген безнең татар биюкиләре дә була. Будут и татарские плясовые, будут и русские плясовые, и марийские мелодии будут. Так что готовьтесь, пока силы набираемся, хорошо? Сейчас хочется пригласить сюда солиста нашего ансамбля.
который играет не только татарские мелодии, мы, кстати, играем, мы играем интернациональную музыку, но вот сейчас хочется сыграть русские народные мелодии. «Сибирская рассыпуха» прозвучит в исполнении нашего солиста Геннадия Петровича Горского. Давайте ему поаплодируем. Он участвует на многих конкурсах, где бы он ни участвовал, он всегда становится лауреатом. Даже на передаче «Играй гармонь» он стал лауреатом, поэтому его сейчас всегда приглашают на Первый канал. Так что вот такой у нас солист Геннадий Петрович Горский. Спасибо большое. Мне бы хотелось сказать пару слов. В этом зале присутствует человек, который вот эту гармошку отремонтировал мне, сделал ее. Она сейчас прекрасно играет. Рузель, встань, пожалуйста. Посмотрите на него, похлопайте его. Это мастер «Золотые руки». Ремонтирует гармошку. Спасибо. Валентина Скворцова. Гармонь. Кого не волнует гармошка? Кого не заденет она? Услышать ее хоть немножко раскрыть приложить. Гуляя по белому свету, гармонь виртуозно поет, и слышится звонкое эхо. Гармонь на земле не умрет. Геннадий Горский специально для вас «Сибирская рассыпуха» прозвучал. Он еще нас порадует своей игрой, он еще играет на курае, на гармошке, на всем играет.
Поэтому обязательно порадует нас. Мы продолжаем, дорогие друзья. У нас все хотят вот сольно играть, и не только в ансамбле, но и сольно очень красиво выступают наши участники. Хамиди Талмбер, солистыбызны шақырасымыз келе. Халил абай Зәләев сізге қазір татар күйлеріне тізме ойнап берешек. Рахмет, Халил абай. Огромное спасибо за ваши аплодисменты. Мы продолжаем, дорогие друзья. Biz davom etamiz. Hamida bizga bitinda turli shirlardan yuriylar bizning ansamblga, bizning Qozon shaharidan gina tugul, hatto Orsha rayonidan bir ovuldan da keladilar shug'ullantirgan bizga shug'ullantirishib. Endi ko'p kishilar Sholdirdan Sholdidan da malaka inshaalloh bik kiradi. Mana Orsha rayonidan keladigan bir solist qiz bizni hozir sizga chaqirasim keladi. Orsha rayoni Nidiyolari Ishtira degan avul, bik motor avul, ayi bilasizdir u avulni. Hamida sizning olqishlar bilan chaqiramiz bizning solistka Najiya Husnuddinova. U sizga klassik asarni boshqarayshib, endi sovush yillarindagi asar Idar Yuziyev so'zlari Rustam Yakin kuyi Xabarsiz yo'qolganlar.
инде Арша районы булгач, Арша көйләрсез бер ничек булмый дуслар. Арша көе сезнең өчен.
Әлия Құснутдинова, нашыды солистка бар бізде. Рахмет бекзі. Біз давам етеміз достар, Хаминді татар халық келерін давам етіп, ауыл келерін башқарырсыз келесі. Сіздің үшін Сайдар баяншылар ансамблі ауыл ки. Виктор Ахматов, спасибо. Только что для вас прозвучали татарские деревенские наигрыши в исполнении нашего ансамбля. И мы продолжаем красивыми песнями. Матур жылдарыбыз белән давам итәбез. Тагын бер солистыбыз бик матур уйный да үзенә дә җырлый да матур иттереп. Фәнил Мубараков сезнең өчен әйдәгез алкышлап алдык әле. Бөдрә таулар җыры белән Зөлфәт Хаким сүзләре һәм киев.
da Sargıp güter seni salını bödüre dolar Aşıkma sen Toygak yıllar Hel olur da irik bir mi olar Men şifalı Suluş bilen seni davalarına Kapaklarına korak güte bödüre dolar Men şifalı Suluş bilen seni davalarına Kapaklarına korak güte bödüre dolar Aşıkmasın vazgeçerken Ümit dolup sızılıp ata dağınar Zamananın dağılında kalkıp yollerge Seni salınıp kütemınına götüre dolar Zamananın dağılında kalkıp yollerge Seni salınıp kütemınına götüre dolar Unutmasın Ömür kısıta Kuşlar gibi sızır Kuşlar gibi Kukta ışayırlar Günahların Kukterli hepsinin işin kama Subuyunda namaz okuyup dolar Günahların Kukterli hepsinin işin kama Subuyunda namaz okuyup dolar Aşıkmasın Yırağayma Ötkenlerin bunun kim tuvar Dağlaşalım Gürlep ötkeniymiş buylarında Sargıp gütesini salınıp bödüre dolar Bağlaşalım Gürlep ötkeniymiş buylarında Sargıp gütesini salınıp bödüre dolar Sargıp gütesini salınıp bödüre dolar Rahmat Bizga bek rahmat Halil. Жырғанға ғашық болған үшін рахмет. Біз devam етеміз достар. Һәм инде безнең менә Тальянда да ойныйлар, ойынчыларыбыз Курайда да ойныйлар, Баянда да ойныйлар. Менә ике рәтле хромкада әле сезгә уйнап күрсәтте Геннадий Петрович кичкенә генә хромкада. Ә монсы зуррак хромкада хәзер Халил абый Салихов уйнап күрсәтә. Кайнар алкышлар белән чакырабыз Халил абый Салихов. Татар халык көйләренә тезмә хромкада.